Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Кым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының танылган әйдәп баручы актеры, Татарстанның халык артисты Нуруддин Нәҗмиев. Нуруддин абый, исәнмесез? Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Амин, шулай булсын. Нуруддин абый, сезнең театрда эшли башлавыгызга, сәхнәдә иҗат итә башлавыгызга инде тиздән 60 ел тула. Шулай. Инде лаеклы ялга чыкканнан соң да 15-16 ел узып киткән. Әле сез һаман театрда, ялгышмасам, 7 спектакльдә катнашасыз, уйныйсыз. Аллаһа шөкер. Аллаһа шөкер. Мөгаен сез ниндидер бер рекордлар китабына кертерлек соннарга җитәсез бугай. Ней. Безнең театр буенча рекорд. Шулаймы? Рекорд. Чөнки хәзер миннән башка, миннән артта, алда да юк, артта да юк. Ягъни сез бит инде күчмә театр булып эшләгән чордан хезмәт иткән актер. Әйе. Мин иҗатым башланды Мизәлә Татар дәүләт драма театрында. Бу 1965 елда башланды. Әл мин анда театр белмем юк иде. Чөнки мин Казанда яшәгән вакытта 2 театрны гына беләдерим. Галискар Камал исемендәге театрны һәм Мизәлә театры. Алар Мизәлә театры еш киләләр иде. Аларга билет сатылып биткән буладыр я, эләгүгә бик авыр иде. Бу менә 65 елда килделәр ала җәй уртасында. Ничектер миңа театрны сәхнә артына кирип спектакль индәм. Мәктәп минем сезнең театрны яратам, сезнең театр артисты буласым килә. Нуртин абый, менә мин шуңа гына шаккатам, бер кем белмәгән, бернинди белеме әле булмаган, кем әйтмешли, урамнан килеп кергән ниндидер бер егетне театр труппасына кабул итеп алу. Сез аны үзегез ничек бәялисез менә бүгенге күзлектән чыгып караганда да? Мин үземдә шаккатам. Моны хәтлегенә малай, әл вакытта кичкенәем. Шул метрда 55 сантиметрларым. Мизәлә театры килде. Дә анча мин Тахир Якупов белән без дуслар идек. Шул 80нче мәктәптә укыган вакытта, кичке мәктәптә укыдым мин. Шунда безне бер олыгына абзый алпат гәүдәле безне алып китте профсоюзлар йортында бары укытучылар мәдәният йорты. Шунда без кружокка йөри башладык. Драм түгәрәк? Драм түгәрәк. Менә шуннан кичкенә вакытта булган кырт минем зурайды. Сәхнәгә менә шуннан без мине Мизәлә театрына чыннан да миңа шул Хәбиб абый мәрхүм кәем әйтәде, сиңа чын артист булырга кирәк. Чын артист булырга кирәк. Мизәлә театрына кабул итү дип әйтик. Сез аларны нәрсә белән җәлеп иттегез? Хәзер мин кирдем дә мәктәп вакытта мине абзыйны белмим. Шул алпат гәүдәле менә иртәгә сәгать 10да кил. Нәрсә сорады инде. Белемең бармы? Шулай. Шуннан алар гастрольләре Островский урамының рус түзендә гастрольләре. Шунда мин сәгать 10га чакырдылар булар. Нинди батырлык булгандыр, конечно, белмим. Мин хәрәкәтчән идем. Экзамен башланды. Мине чакырып китә утырганнар, артистлар, шунда иртәгә алпат артистлар. Нәрсә эшли беләсең? Мәктәп шулай сөйләдем. Бии беләсеңме? Шуна музыкалар бүтән ничек театрында экзамен булды. Шул бүтәнсен башкардым. Шуннан чыгып торгыз диде. Хәзер бер 5-10 минутта мине чакырып киттеләр. Алдык без сине диделәр. Ну, бездә зарплаталар әз инде, аннан соң тору урыны да бик ни инде, аннан соң юк, шундан соң бер нидән генә сорадым. Трамвай йөрими соң сездә дидем. Мин мөккибен китеп трамвайны яраталар. Вот. Йөри, трамвайда йөри, автобуста йөри диделәр. Шулай мине кабул иттеләр. Шундан мин
şakırt şekilli pastiller alıp 65. yılının neyinde noyabr 9 noyabrda Minzelege kelip düştüm. Әлі біз Минзелені әңгәме барышында еш искә алырбыз, Нурдин абый. Менә әйтәләр бит, кеше олыгая барган сайын аңа бала акылы керә дип. Менә әгәр дә инде ул шулай икән, чыннан да шулай булса, ул эшләргә, иҗат итәргә камаша аламыймы? Юк. Менә ничектер хәзер бигрәк тә ышанасың. Бер катлыга әйләнәсең. Бер катлыга әйләнәсең. Әйе. Ул башкарган ролиңге дә кат нитәсең. Ягъни җаваплылык та тагын да арта булып чыга. Әйе. Ул бер катлы булмасаң, ул артист булып булмый ул. Ул конечно, тагы да зуррак була ул. Менә сәхнәдә дә, менә тормышта да бүгенге көндә менә шулай актив эшчәнлек алып барга көч каян килә, Нурдин абый? Xudoy Teala o'zime de şammin. Ул сәхнәне ярату, үзеңнең профессияңны яратудан килеп чыга ул. Әгәр дә менә бар кайсында, менә мин картайдым инде, мин менә шулайрак, менә шулай мин пассив булырга яратмыйм. Ягъни активлык сезне менә шушы әйе шушы куәт бирә, кудрәт бирә. И мин ни алып кайтам. Спектакль буласы көнне мин теге беренче сәхнәгә чыккан шикелле үземне хис итәм. Һәм үземнең партнерларымны, ниләремә ничектер хөрмәт итәм. Ягъни сез һәр спектакльдән энергия алып яшисез. Аллага шөкер. Сез бит тумышыгыз белән Балык бистәсе районының Балыклы Чүкәй авылына, шулай бит. Менә күп балалы гаиләдә үскәнсез, төгәлрәк әйтсәк, 9 балалы гаилә, сезнең әниегез, әтиегезнең 5нче хатыны булган. Димәк, сезнең гаиләдә башка әнидән туган балалар да үскән. Әйе, 4. Менә бу соңгы минем әнием 5нче әни, менә без оннан 5. Без үлеп барганнар. Не? Ну берсе 4нчесе аерылып киткән инде. Аннан бер тоже бер малай. Без үги дип мен бүтінісін алан мәрхумнар енді қазір. 4-сі де шабый. Біз мене бұлай яшадық. Бір туған кебек. Бір туған кебек. Әне біздің әтиден 20 яшқа яшиді. Біздің әтейім Құртан Хафиз. Біздің тамырларыбыз бик лейлі. Укымышлы. Әти Құртан Хафиз ул сөйләп бетерә торган түгел. Менә сезне ул вакытта әйтик, әле яшь буенча да яшь, буйга да бәләкәй баланы ничек итеп алар менә Казанга чыгарып җибәрә алдылар микән дип аптырыйм мин. Монда бер кашык булса да кимрәк булыр дип уйлаганнармы? Сезнең китү һәм үзегезнең тормышны кыру нияте ул вакытта зур булдымы? Нәрсә белән аңлатыла бу? Çünkü min mektepte okuğanda ana şu sahneye tartıldım. Mine tiyatrın neresi eken bilmem. Neresi ol sanat, neresi ol neresi. Ama şunda nindidir ne min artist olan. Onlar benim yaratma okutuşumda mini bik nitediriye. Hastalığı ol mine. Şiirler söylerge, okurga, kitaplar okurga. Min bik kitaplar okudum bik ne edem. Mine şulda nite. Tergiş bir. İyi. Ondan sonra tüge köp tip dört niler şu ugi abilerim, ugi yapam, onlar o şey Kazan'da. İyi, uydurmuşlar bile. İyi. Ondan sonra bizge Kazan yakın bik. Jekine şunda konakladırım Kazan'da. Şu abilerimle, apalarım, malayları bilen, ben şunu aytıp Kazan bana ni tügel. Çünkü Irak tügel. Irak tügel. Öyle nine 7. klasını bitirgenden sonra min yaxşı oxudum. Min büyük matematikini yaratadım. Okutuşumda aytadır ya, eydem matematik. Yönelişi boyunca. 8'ini bitirme, 9'unu bitir. Sultan degen Ravil abi Şerefiyevler biz bitirdik görüşürler. Onda 10 yıllık büyük otaklı mektep oldu. Şunda yok meytem min Kozan'a gitem. Siz icad yolun
Казанда башладыгыз, әмма ләкин иҗатка менә бу орлыкны барбыр сезнең инде мәктәптә салынган булса кирәк. Ялгышмасам, менә 5нче сыйныфта укыганда сезгә район күләм конкурста катнашырга тәкъдим итеп, шигырь ятаткан булган, шигырь поэма. Менә сәле шул беренче укытучым ишән сау минем. Субханалла. Сыналган мәхәббәт поэмасын менә Нуретдин абый бу поэма шигырьне бүген дә яттан әле белә дип әйтәләр. Төн уртасы иркен палатада аурулар инде тынганнар. Кайсы арып, кайсы дарулардан аурулар йокыга шымгандар. Менә шул Әнәс Карый бу. Шул хәлгенә китабы, шул укытучым, беренче укытучым синнән була. Шуннан минан белмим, нини конкурсында нәрсә ул. Әле минан да бардым шул балык бистәсенә журналистка белән сәхнәгә чыгып, мәдәниятне сөйләдем. Узын ул. Бер шул 10 минутла бара торган. Ничек сөйләгәнмен мин аны? Шундай теге ни булганмын инде. Шунда миңа бүләк итеп элекке барыга теге школьник мында Шәһәров, кепка, зәңгәр, темный зәңгәр. Шул лауреат исем алып кайттым. Менә без Кабат Минзәләгә кайтыйк әле. Шынлап торып инде сезнең сәнгатьтә беренче менә сыналуыгыз, беренче Ширканчык алу ул менә шушы Минзәлә театры белән бәйле. Казан кайда да, Минзәлә кайда, әйеме? Шулай бит. Менә ничек сез китәргә карар кылдыгыз, барбер күчәргә Минзәләгә? Мин үзем дә шаккатам инде. Чөнки әнә шул спектакльне карап, һәм менә шул артистларның миңа хәзер әйтәм, килеп төштем Минзәләгә. Көн кыяшлы. Сез трамвай излисез? Трамвай излим. Бер ялгансыз, шунда автобуста хәзер бер какой-то кыңгыр-мыңгыр. Менә бер әйтеп яба торган автобус килеп туктады. Бер 15 кеше, 16 кеше утыра торган. Мәктәп миңа театрга бар. Анда бик җыртлар да юк. Авыл ес, авыл. Шуннан килеп төштем мин. Шул театр кайда дип күтәрелеп, ниләр белән килеп театрга репетицияләр бара. Мине каршы алдылар, как битте, нимени? Менә бер ялгансыз. Министрны каршылыйлар менә. Шунда мен әйберләремне куеп, репетиция була торган төшкә алып кирип утырттылар. Шунда мен танышып киттем. Инде алар ана йөрәге дигән бик спектакль әзерлиләр икән. Мин инде белдем, шуны Сабир абый Өметбаев атаклы беренче Тукай премиясе алган режиссер белән мин ниткәнмен. Эшләгәнмен. Артистлардан инде артистлар бит. Ресурсларын бер күчмә театрда андый исемле юк. Ресурсларын аткан Хадиша Сәлимова, Әнвәр Фасылдинов, Нәсимә Зиганшина бөтенесе ресурсларын атказанган. Алар алганнар 57нче елда теге Мәскәүдә декада вакытында бер күчмә театрда бармаган, Минзәлә театрда барган. 2 әсәр белән Галия Бану һәм язылмаган законнар Юнус Аминовның. Алар мине шул хәтле якты йөз белән каршыладылар. Шунда миңа да әле бөтенләй сәхнәгә китмәгән профессионал сәхнә кичкенә генә роль бирделәр. Шофер. Унутылды, трамвайда унутылды ул. Что коллектив мине менә булай итеп үз баласы шикелле. Менә сезне каршы алу шундый матур, иштәлекле, күңелгә якын каршы алу коллективка. Әмма ләкин менә кире китү коллективта ничектер менә күңелсезрәк килеп чыккан дип әйтимме? Юк. Укыйсым килә мәйтәм, театральныйда укыйсым килә. Укыйсым килә мәйтәм, диплом аласым килә. Диплом юк бит. Нидән? Шуннан Сабир абый как раз шул 68нче елны не ачыла. Театральныйга кабул итүләр. Менә шуннан мин киттем. Аннан соң да мин кире кайтасыз бит әле. Кайтам әйе. Һәм алар миңа ярдәм итеп тордылар. Укыганда. Мин шунда эшлим. 25 сум стипендия, 20 сум стипендия, 25 сум икесе бергә кушкач, мин рәхәтләнеп яшәргә мөмкинлек булды. Нуртин абый, менә бу театр белән саубуллашу. Сез бит инде бар Казанга китәсез, әмма сезгә менә театрдан киткәндә ничектер
Әгәр сіз ташлап китсәгез, бұл коллективні сізні бір генә театрда да ішке алмаячаклар деген сүз булдымы, юкмы? Булды. Бу укып бетереп кайтканнан соң шул инде мин тормыш кырып җибәрдем, диттем. Общагда торадыр, ни белән иптәшем инде, ул да иптәшем театрда эшләде. Гастрольдә йөрибез, сүзләр җирде, отпускка чыккач, квартира була икән Нурдин Нәҗмиевка диделәр. Мин чыгып киттем, шуннан ул вакытта Анатолий Богатырев, Директор инде. Директор. Шуннан бу иптәшем ниде, авылда бала белән Нурдин шалтырата, бу гастроль тәмамланыр алдыннан чиста ягында йөрибез. Шуннан шалтырата. Сиңа квартира бар, Санияны алып кил. Мин шундый инде всё килдем. Шул килеп җитеп, икенче көнне комендант әйтә, әкрен генә минем колакка Сания ханымга әйтмәде, сиңа дигән квартираны бирделәр инде диде. Ничектер шок та булмады, бок та булмады. Бардым, иштәгесен урнаштырдым да, бардым театрга, кирдем, нихәлләр, мәйтәм шулай, отчет та бирергә кирәк, у вакытта шу бригадный системалар бит инде. Мәйтәм отчет бирәм, квартирында сүз алып бармыйм. Нәрсә әйтер икән? Нәҗми диләр инде анда мине. Анда Нәҗми менә нәрсә? Малай да сиңа дигән менә парлы Sütki artistlar ola, bizge bit, özün bilesin, artistlar yetişimi bit. Olağa bir ne ettik? Birdik. Yorar deydim. Birinde tege tavuşta çıkarma. Ukkede bulmadı, tavuşta bulmadı. Min özüme de şularını uylayayım da bütün sünküzüne. Yorar deydim. Şuna çıktım. Oturdum ezerek yine ne etip sahnenin tüyağına çıkıp oturdum. Uylayayım hadi tuklam edem nişik. Bir akıl kildi başıma. Zayevlini birdi. Kirdim, zayevlini yazdım, tapşırdım. İki kızınkiler, katnaşlarga teşvit verdim. Bu beytem kul koy. Koymadık, kaldırdım, yıkanım çıkıp gittim. 14 gün tuldu. Şundan meni çakıralar eli raykomga. Üçüncü sekreter. Rejissörnün nege turmuş iптәшiydi ol. Nikti kitesin nese hadirde kvartir mene kışka senin обязательно була инде дей. Кышка тырышабыз дей. Bilesин bitti. Kadrlar yetişmey bittinde Nurdin Hilmkhanoviç dей. Yok dedim mektem raykomga men birden mektem kulak malaya men partiyning tugul komsomolda bo'lmadim mektem. Men üstümde özüm turam dedim. Meni raykomga chaqirtib shilta bildirga bir kızın da negiz yok dedim. Yani siz ikilenip durmadınız. Yok. İşikni yaptınız da gidip bardınız. Gittim de bardım. Anatoliy kışkırıp kaldı. Men seni minister hadir şoltiratam çünkü Pirimge gastrolga keterge. Men 500 spektaklda oynayım. Evet. 500 spektaklda özüm de bek dürüst işlemedim deyip nittim. Şundan da ukunu buldu. Ukunu degenden sizin bitelli tağın bir ukunu bulmadı mı? Qozonga kirip qaytqandan soň ale siz bit Marsi Salimjanov da bulasız hem Kamal teatrında indi siz işe algan algan bulganlar. Hem lakin siz anda barmısınız. Hem köpmedir vaqt bir işraşuda Marsi Salimjanov sizge jüler ikensin dip kine aytgan. Yok. Işraşqanlar tugul. Men elle şaqırdı. Kelip de düştüm. Tup-tuра çünkü men bilawul student neyme? Çünkü men belki qalğan da bolar idim. Çünkü Mizele teatr meni yardam etip turdu. Men namusum qoşmadı. Tura Mizele'ye qaytdım. Mizele'den ketkeç sıra neyde kirdim Marcel Hakimichga. Nu dedi bir neyine etti. Yaşağı neyi yok dedi. Turga orun yok. Eye. Kilesi otpuska hatla dedi. Şandıra almayayım dedi. Şundan baxetsizge mi, baxetke mi bilmeyeyim. Şundan çıktım, dokumentlerini kaldırdım. Marcel Hakimichga. Şundan iптәшіме de şelmeytem ol dikirtta. Şundan binip kile şuşu Küçme Tiyatrının direktörü benim avuldaşım. Tataristan'ın at kazangan sanat işli yazıcı dramaturg Seyit Abi Şakurov. Ular neşe birisi dey.
Мәйтәм, мен қойттым битінде, нешек қойттың? Мәйтәм, қыш ортасында нешек қойта аласың деймін. Сезон вакытында. Сезон вакытында дей. Ой, дұрыс эшләмәгәнсең дегенде дұрыс. Мәйтәм, нишә тимәлә шулай булды, ише. Монда ничек яшәү нигә? Мәйтәм, не, пока юк. Әйдәм инде 3 бүлмәле квартираның 1 бүлмәсе буш шунда. Миңа башым түшәмгә тиде инде. Пропискада кертәбез, нигә дә кертәбез дигәч, шуннан хәзер торам ишек төбендә. Марсел Хакимовичтан документ алырга. Менә аны сөйләп бетерергә торган түгел. Беләбез бит инде укытучыбызны. Ничә ел укыган, 4 ел укыткан укытучыбызны. Нәрсә булды дай? Нәрсә булды дай? Шулай әйтәм, шулай. Дурак диде тоғы қалын тавышы. Әллә документ тоттым, әллә тотмадым, ничек чыгып кеттем, ничек ниттем. Шулай итеп, мин Күчмә театрга килеп электем. Менә бу театрдан китү дип әйтгәндә име. Укыну хисләре тумады, аннан соң тормыш дәвамында, эш дәвамында Камал театрында гына калган булсам икән дигән уйлар борчымадымы сезне? Әзрәк булды. Булдымы? Мин бу театрга килгәчтен чөнки авылдашым Сәйит абый белән бу Тумашев, Равил Рахимович Тумашев дус түгелләр икән. Режиссер театрның. Әйе. Күчмә театрның режиссеры ул вакыттагы. Әйе, Равил абый. Булар дус түгелләр икән. Ягъни режиссер сезне күрмәмешкә салышты. Бүтәнләй. Исән эшкәндә дә не? Как будто мин түгел, әнә тегендә белә шулай китә торган ия. Минем нинди гаибем бар, белмим. Менә сез бер истәлекләрегезне әйтәсез, цитатаны гына китереп үтәм. Мин бик бәхетле артист булдым, бер кайчанда рольсез тормадым. Әйе, бу шуннан рольсез дә түгел, рольдә дә түгел бу күчеш. Сезнең менә шушындай Күчмә театрга күчкән вакыт, күчеш ул рольсез вакытларның берсе булган. Әйе, шуша. Аннан бәхет җылмайды миңа. Аннан бер ел бар, бер юк. Водка кирип. Менә кайсар саурык ирләрдән. Шуны яны барамы сиңа ул роль, бармыймы сиңа гастроль генә üzülмәсен, уйнарга тиеш. Шуннан минем бәхетемә Фәрит Әхмәтзанов режиссер килде диплом спектакле, Хабибуллин килде шушы Күчмә театрга диплом спектаклен куярга. Шунда мине алды ул. Ул спектакль узакта бармады, ул бик теге ших драматурга вижданын әйтер дигәнне. Шул бер генә шул бер-ике сезон эшләде дә ул спектакль гастрольгә чыга торган. Сәр түгел ул. Күперләр ниләр белән. Менә шуннан битте. И опять башланды шул теге водка кирү. Татар актерларының күбесенең иҗат чишмәсенең башлангычы ул Казан театр училищесы белән бәйле. Сезнең дә шулай бит инде. Быел әлеге уку йортына 100 ел тулды. Әйтергә кирәк, менә шундый тарихи уку йортын тамамлаган сез шәхесләребезнең берсе. Училище сезгә гомергә җитәрлек белем нигез биреп калдырды дип саный аласызмы? Саныйм. Училище бик күп бирде. Әле ул бит ачты ул. Актер буларак сезне ачты. Актер бул. Әле бит ул Ходай Тәгалә биргән талантны ул үстерде. Без бик диккать белән, бик яратып укыдык бит. Театрны чын йөрәк белән. Что авызларына укытучыларыбызның авызларына гына карап торадыр. Менә ул әле бит ул теге укып мулла булмый, укып кына артист була. Дөрес бит. Театраль училище бик зур не бирде. Анда бит теге артистлык гына түгел. Анда классиклар, зарубежный литература, зарубежный театр, бөтенесен. Нурдин абый, менә иҗат дәвамында, гомер дәвамында дип әйтергә кирәк инде, белемне тагында күтәрү, профессиональ яктан менә тагында байыту, белем ягыннан андый теләкләр булдымы, юкмы? Чөнки ни дисәң дә, училище бит инде урта һөнәри белем уку йорты. Инде югары уку йорты дипломы белән училище дипломының айырмасы ул бит әле теге матди яктан да айырыла торган булады. Шулай бит. Шулай. Ну ләкин
Ләкин менә безгә ничектер институтта укыган бүтән биргән дәресләр театрында булды безнең. Зарубежный театр, зарубежная литература, русский, советский литература, бүтәнесен институтта укыганнарны бүтәнесен укыдык. Изоларны, изобразительное искусство бүтәнесен укыдык. Мин ничек дип әйтәм? Обязательно нәрсә югары белем. Заочно укып кына мин булай да укыйм. Bütün яңалыкларны, bütün ниләрне ул театрның ясаган bütün сукып барам. Институттан бетермәсәм, мин бердә укымыйм. Ну хәзер китереп куйдылар зарплатага. Әйе. Ну менә киләләр бит, бетереп киләләр. Әнә шул безнең зарплаталар түбәнрәк. Сәхнә мастеры читаемса, урыс әйтмешли. Әйе. Бүген килеп бетереп килгәннәр бездән юк. Ни ала? Сезнең сәхнә тормышына яңадан кайтыйк әле. İcat иткән рольләрегез бүгенге көндә 100дән артык, шулай бит. Алар төрле планда, төрле характерда әйтергә кирәк. Ә менә тормыштагы Нуретдин Нәҗмиев кебек рольләр уйнарга туры килдеме, юкмы? Минем инде шул тормыш итә башлагач, Малаевыз туды. Малаев ул да бик театральный нигене. Әлмәндә записта да бар ул. Архивта бар. Онытылмас бәйт дигәндә. Вот. Минем шул нидә 8 яшендә вафат булды. Әнә шул күчмә театрның бүләге. Без Чиләбе өлкәсендә атым Маяк. Әйе. Әнә Фәүзия бәй. Маяктан зыян күргән авыллар инде, татар авыллары. Татар шаккат малында. Андагы табигатьнең матурлыгы әкияти. Әнә шул татар авыллары, рус авылларын бөтенсен күчереп бетергәннәр бит. Фәүзия бәйрәмен хәтергездәдер. Әйе, аның Карабулак. Карабулак романы. Без менә шул Сез шул зонада спектакльләр куеп бирдегез, гастрольләр белән. Нидә Чиләбедә торып уйныйбыз. Бер заманда миңа бер артист Рифкат Каримуллин дигән мәрхүм сөт тапкайт әле авылдан, авыл сөтен гостиницада Чиләбедә торып. Бик зур гына авылга әле туктадык. Әйдәгез без әйтәбез күл. Чибәр күл. Менә булганыгыз юктыр. Чиләбенең иң матур төшләреннән, иң матур ниләр татар авыллар, татар башкорт авыллары. 500 җыртлы, 600 җыртлы авыллар. Шунда без килеп төштек. Шуннан нидән клуб җыештыручыдан сорыйм. Апам әйтәм шулай. Сатып алырга сөт булмасмы? Ул башкорт ни булып чыкты. Идей улымдай бездә сөт эчәргә ярамый сезгә ди. Siz килгән кешеләрдә. Әни эшләпмәйтәм. Менә шулай. Безнең сыерлар 3 елдан артык яшәмиләр. Тешләре куелып бетә. Һәм шул нидә, шул внимание бирмәгәнмен. 2 зират, зур 2 зират. Халык шулай татар авыллары, рус авыллары. Менә шундан мин бездә балага су кыйнабыз шунда. Җиләк менә шушындай җиләкләр, Виктория җиләкләре шикелле җиләкләр ашатабыз. Менә шуннан без облучение эләккәнбез. Менә без шул трагедияны 3 ел без баланы үлем белән арасында яшаттык. Бу миңа бүләк итте күчмә театр. Бу вакыйгадан соң менә мин әйттем бит әле рольләрегез дип. Ялгышмасам, сезнең кайсы ролегез бар менә? Әйе, ул Шамил Аваздаш. Балам үлде, үлгәчтен 3 көн премьера нинең Шамил Шәгалинең Кураймыгы дигән башкорт тормышыннан. Уйнарга кирәк. И балам уйланда да. Баламны шулай итеп. Бер цитата: тискәре рольләрне башкару аеруча зур осталык таләп итә дигәнсез. Мин тискәре рольләр юк. Сезнең юк дәрәҗәсендә дә. Юк дәрәҗәсендә. Ну, менә бер нигә әйтәм, тискәре роль, тискәре түгел ул миңа бик күп ниләр китерде ул. Хыянәтче дигән Белорус драматургы трибунал спектакле. Белоруссиядә бара сугыш вакыты. Көтүче 11 бала атасы.
Сіз қиянатшы рөлін башқарасыз. Мен қиянатшы баш рөліне башқарам. Мәшін барлықта сіз қиянатшы түгел? Жоқ. Аны ғайлам білмей. Әйе. Аны ол бек ұзақ барды ол. Шында мен партизанарға ішлем. Ләкин бір неде қазір Тілеші районы қазір кіре ол, Саба районына кіредерге жүрей деген ауыл. Спектакль башланып кетті. Анда менің партнершім әйті, сен нешек немістарға сатылдың. Сен Совет үкіметі некіліне карават берді. Шулай. Шuna мен айтам, түту, енді Совет власы, түту, бәғір кәймеге. Шул момент ішінде нешектір, мені ұқуат білен қаршы тұрға түйіш. Мен шығып қашырақ яланым. Қадыр, ұлы балайым кетті, алып келерге апаларын, нелерін, өмір баланы, мені студийтелер қадыр. Шул вақыт ішінде мені біреу нешектір бұлай бұрылған вақытта кетіріп біріне берді ме? Залдан меніп. Залдан меніп. Мен қадыр баш шулай нетті қиғайды. Шунан тезірек тегін сүйреп алып шығып кеттілер. Ұсыңғыға негіне солдат киімінде. Шунан қадыр перде яптылар, қадыр жүгірішіп ақиттілер, қадыр ауыл сағитлар, парты үшмәзі кеттілер, неге кірмемесіне кірділер. Шунан қадыр біраз шақырттылар. Алайтып, балайтып, зинахарды ойнағызды, ертеге біз аны қалита біздей. Шунан ярар спектакльні ойна бітірдім, ертегесі мені шақыралар ауыл сағитына, ертеңгі неге. Bu әлі октябрь айы. Шунан тігім алай ұтыра. Улда келген. Ойнаған. Ойнаған. Ол солдаттан қойтып қына түшкен. Хислер ташып тұра? Неде границада болған. Мына Нұртин аби, сыңа тапшырабыз. Колхоз председатель шында, ауыл советі да шында бітіреді. Сыңа тапшырабыз. Неше етесің? Келелмейтен қышақлайым әлі өзіңне. Мәйтем лишілі. Рахмет бейтем менің қызметімні шулай етіп яратып ойнай шулай. Шулай да сізіне тамашашы көбірек міне шаян шуқ рөллер аша көбірек біләді бейтесім келе. Міне әй машина жетті менің башыма. Андан соң яз ғаләмәті, аты бардың дәрті бар, һәм башқа шундай спектакльләрдә сіз міне шундай рөллер білән тамашашы көңіліне кірдегіз кебек. Міне бұл сіздің амплуа деп әйтергә буламы міне бұл юнәлешне? Мені мәйтем, мен мұңсу комедияларын яратам. Міне, неде ол, бек көп, неде көрсетті менге, рахметлі ол, машина жетті менің башыма. Урамда шыраптан, шынна бұттылығыз, мен соғын латарығыз, жұттығыз, деп. Олар түрлісі. Нешек шешесің образына. Режиссер фикірі білен, әлбетті ол режиссерға ғана салынмайсың. Режиссер еті ол. Режиссер юнәліш бере. Юнәліш бере. Сен шуңа иті істейсің енді неге? Скелетқа. Әміне тұрмышта ойнысы келген рөллер қола бит қайбір актерларның ғымыр бойы ол нендедір образ турында қияллана, шуны ойнар едім деген. Сіздің қалды ма андай рөллерге? Қалды. Мен bir xiyallandım. Qazanğa da şunu bilək, belki Marcel Hakimович diye şakırgandır, belki lider bulgandır, Hoca Nasrettin'le. Siz şunun obrazında gördünüz özünüzde? Özümde gördüm. Mene bir Nu kızganışqa qarşı bulmadı. Nu barbiminde gençler kirek bulgandır mı? Bizim tiyatrda qoyuldu bit, Hoca Nasrettin 2 mərtəbə qoyuldu. O vaxtda men əl kelgan vaqt qına Nail Şayxımızın finalda bizdə onu belə butuylarga. Bir qızığı da buldu. Hoca Nasrettin'in çıxan vaqtına bu 78'ler ekanında şunda Ufada gastrolda big zor gastrol bizden. Big zor gastrol şunda Recep Tajiyeviç belki bilesizdir bizden ministriye. Medeniyet ministri orunbasarı. Ayye. Bir gayret kişiye merhum kayım. Şundan basqıştan men düşüp kelem. Nuriddin Necmiyev, Hoca'nı oynadı indi malay deyip. Sizde kalsın. Başıldı da kaldı. Şok bana. Yok gibi edip de bulmayın. Rahmet demeydi rahmet. Malay deyiz. Devam ettik şulay deyip.
Ondan Хуҗанасында генә түгел. Теге үземнең тәрҗемә иткән игълан буенча өйлән дигән музыкаль комедиясендә неде редакцияләрдә бутыйлар я. Спектакльнең фотосы минем язылган Наил Шәйхетдинов дип. Ялгышмасам, сезгә менә шушы ярты гасырдан артык иҗат гомерегездә 30-га якын режиссер белән эшләргә туры килгән. 28. 28. Әле менә яңадан яшьләр теге сорыйлар, яшьләр сорадылар. Нуртин аби дөресме ул дип, дөресме әйтәм. Бу бит инде менә математик яктан исәпләсәк, 100-дан артык ролегез, 3 спектакль, 4 спектакльгә бер режиссер туры килгән дигән. Менә һәр актерның үз режиссеры булырга тиеш дип әйтәләр. Менә сез бу фикер белән килешәсезме? Килешәм. Мин менә хәзерге режиссерларга менә без бәлки картлыктадыр. Менә әсәрне аладырык. Худсовет була. Худсовет белән чыгылып әсәрне укыйбыз, кабул итәбезме? Итәбез. Әсәрне алабыз, рольләр, приказ чыга, рольләрне бирәләр, нитәләр. Вот. Шуннан өстәл ни буенда утырга дип, русчасын бит, столом, за столом дип. Татарча өстәл нидә. Образларны шишәбез. Ушып монда башка киреп бетә. Хәзер алай эшләмиләр. Рольне бирәләр, икенче көнне бер-ике укып чыгалар да, артист образын башыннан үткәрергә тиеш. Алай булганда сәхнәдә җиңелрәк. Син беләсең, үзеңнең нинди роль башкарасың. Ягъни төпкә төшеп ничектер анализлау җитми дип әйтәсезме? Җитми. Җитми. Мин бик категорически килешмим. Biz очрашабыз менә Ринат Абитазиновлар белән, теге өлкә бергә мунчаларга йөриләр. Равил абилар белән менә аларда шу фикердә, мине фикердә. Әсәрнең анализларга кирәк. Ягъни буын белән буын арасында аермалыклар, каршылыклар бар. Менә буын белән буын дигәндә, сез буынга буын турында бик яхшы фикерегез бар. Безнең театрда тел ягы әйбәт, яшьләребез телне камил белә, башка театрлар белән чагыштырганда дип әйтәсез. Ни өчен Тинчурин театрында шундый телне күбрәк, яхшырак беләләр? Моның сәбәбе нәрсәдә? Сәбәбе чөнки авылдан әйтеп биттем бит. Авылдан киләләр. Ягъни училище, институт бетергән яшьләрнең күбесе авылдан килгән яшьләр. Әйе. Аннан соң безнең менә сәхнә теле ниләрдә менә Nail Şəhərində Mişəri bit. Ətil bitənə nişik. Çista ədəbi. Çista ədəbi til. Mənə kütkünə nilərimiz, onlar öz işlərində, artist öz üstündə işlərə tiyiş. Onun bir niyində, sen olu musun, kişi misin, öz üstündə işləsən yine, yol qavlanmasan yine, çın artist bulup bula. Менә бүгенге көндә без шундый күренешкә тап булабыз. Бүген генә түгел, гомергә шулай булгандыр. Театрларда кайбер спектакльләр, алар репертуарда берничә елдан юкка чыгарга мөмкиндер. Кайберләре аның 10 еллар буе яши, бигрәк тә менә бу классик әсәрләребез. Театрның, спектакльнең узун гомерле булуы сезнеңчә нәрсәгә бәйле? Ни өчен берәүләр тиз генә югала, берәүләр гасырлар дәвамында davam итә. Әгәр дә әсәр менә әсәрдә состав, ансамбль дибез. Беребез бер якка, икенчебез икенче якка тартса, ул узун гомер булмый әсәр. Ансамбль килергә тиеш. Үз образында, менә мин шул образда, менә бу артист шул образда, һәм менә шу ансамбль туры килү. Әсәр uzun ömürlü bula. Ben aytam bit. Ha bizning ko'pgina asarlarimiz mana men o'ynaytirgan muhabbat bosqichi ul menga atab menim 70 yil nega yubileyime yozilgan edi. Menanda o'z ampluam bitinsa, bütün 8 artist oynaymiz anda her bir o'zimizning menga bizga rejissyor Rashid Zagidulli mana shunday hurmat yuzi bilan mana shu asarni o'zimizdan aytib Nurdin Gülümxanoviç Necmiyev. Mana men. Бүгінгі күнде Нуртин абай
актер һөнәренә, артист һөнәренә мөнәсәбәт нинди җәмгыятьтә? Менә сез бит инде әйткәнемчә 60 елга якын сәхнәдә, сезнең башлангыч чорда ничек иде, ничек истә калган ул, бүген нинди? Без эшләгән вакытта, менә без бит инде күчмә булган вакытта, безнең квартирага анда гостиницалар юк иде. 24 көнгә чыгасың. 24 көндә 24 авылда буласың. Әйтәм, ничек без авырулар йетмәгәнбез. Анда безне квартирага алып китәр өчен талашалар иде. Чират торалар. Менә бер ялгансыз. Менә минем аннан соң инде теге узак теге җиргәчтен җиллар буенча җиргәч үзеңнең квартираңа. Шул апа исән саумы? Менә кертсеннәр. Кабат гастроль белән килгәндә инде. Әйе. Исламия мәхбүтләр бармы? Алар инде туганга әйләнгәндер. Туган. Менә хәзердә ни? Апа сорайннар бигрәк тә якын ниләр туганнар шикел бер-беребезне шулай хөрмәтләп хәзерге көндә дә шулай. Нигә килмисез инде? Нигә нитмисез инде? Театр белән генә түгел, бер килегез инде дип. Ягъни бу электән калган танышлар, дуслар. Гомумән бүгенге җәмгыятьтә актерга мөнәсәбәт Бик яхшы дип әйтеп булмый. нәрсәдә сизелә ул? Менә мин шаккатам, менә безнең татар халкы бик театральный бит. Менә шушы нәмәсәкәй катастрофа дип әйтим әле. Менә бу колхозлар бетү, ниләр бетү, менә безнегә сәнгать ниләренә, театрларга тамырыбызга ни белә чаптылар. Халык бит 50 мең үзгәрде дә куйды. Biz de nide bulduk? Nail Şahzinoğlu'nun avlunda, Laşman'da ona medeniyet yurtun ona ismi verildi. Şunda biz 2 spektakl oynadık. 2 spektakl. Laşman indi zor avul Tataristan'ın gibi. Bütün yakın tireden şakırıp getirip 36 bala okuy. Bizden yok tamaşası. Demek bulmayacak ol. Böyle üzerine şakata. Nindi halde ne? Avulda da kişiler, yaşlar yok. 66 kişiye oynadık iş bilen. Kulüp gürleyip dura. Kulüpler şu hal yakşı. Böyle şu. Yani forma var, iştelik bitip bara. Tamaşaçıda da. Şulay. İlke halden tayaları ya. Ol kitirip kummasa gazetesinden turup gibi şunda beyten belişlerge hal kitirip kuyalar ya. Tamaşaçı özü ne derecede özgərdi son? Onun bu teatrga münasebetligine tugul, onun işteligine qarata, spektakllerge ol nersege kile bugün? Komediyaga mı, melodramaga, dramaga mı? Mine biz oynadık birden şu Şamil Ferhadinov'ның melodramасы ömür boyu seni kütem. Onda benim bir rolüm bik интересно. Главный роль деп әйтерлек. Бірде айтмасым, жылап отыралар. Міне біздің халық я синаны жылат, я күлдір. Я синаны көзінен еш атылып шыққанша күлдір. Аның ихтияжы мына шу екі юнәліш. Мелодрама һәм комедия бүген. Ну, ләкин аны белән үзгәртергә кирәк. Артистка бит менә куйдык әле без нинең Аязави гыйлажы шаршын җир. Бик зур уңыш белән бара. Халык йөри. Аны шул хәл итеп куйды дигән яшьләр әкият театры режиссеры Илгиз Зәйнев. Шул кадәр итеп әйтеп бетергесез уларны шул хәлле итеп мин аны ул спектакльне Мизеле театрында да күргәнем, Камал театрында да. Без әле каршы тордык. Ул вакытта режиссерны алдылар безнең. Алдылар. Biz әйтәбез, нәрсәгә инде Камалда да бармады, нигә дә бармады. Бу зерносын тапты. Һәм ансамбльдә менә булай, менә шушылай. Нуртин абый, сезне ялгышмасам, Россиянең халык артисты исеменә атказанган исеменә тәкъдим иткән булганнар.
Сіз нешіндер мұнан баш тартқансыз, бұл тыйнақлық ма деп айтайын мен де өз-өзіңне түбен бейелер ме? Түгел ол бек қызық қына нетіп кетіріп қойдыларына. Юғары білім болмағаш. Шындай не қойған. Меңа шо айттылар. Мен бек сізге ялына тұрған кіші түгел. Аллаға шүкір. Yok iken yok, var iken var. Yani şartlarının birisi yukarı bilim bulu. Eyye. Talep Bana şuna getirip koyganlar. Yarar dedim. Şundan hele, Reşit Zaydulin, nilerini tutup qarıyıq hele. Yok dedim. Bir yalgansız, ben matbuğatta da ettim. Yok dedim, ben yalınmayayım dedim. Benim var Tataristan'ın halk artisti, en zor işlem özünün Tataristan'ım için dedim. Tatar halk için dedim. Bugün matur edebiyat оқырға, kitaplar оқырға вақыт қала ма? Сіз бит өзіңіз айтмышлы кішкенеден kitap жиыны қағылған сізге? Қала. Мен қызымның қызына да тырышам оқытырам. Айтам, қызым, мазғаңын ете. Мен оқытышым шолай дей бере. Оқы шиғыр үйренге тырыш. Сенің қортайғанша нең... Баш миына гимнастика? Гимнастика. Қазірде мен kitapsız тұра алмайым. Уақытлы матбуғат, ең көп уақытлы Найыр Шайхын, театрда Найыр Шайхын, сені біле біз екеуін әйек. Газет, журнал оқушы? Мен жиде не алам? Татар нейіне журналарына. Қазанлар журналын алам. Çünkü мен кішкенеден шуннан оқып Сіздің исемегіз Нуруддин, ол татар ғарап исеме деп әйтәләр. Мәгънәсе диннең нуры. Менә сезнең бер нурыгыз сәхнәдә, бер нурыгыз диндә дип әйтеп буламы? Була. Мин бик кичкенәдән без чөнки каша булса да минем әни бик укымышлы укымышлы русчасында зирәк керәс, татарчасында нинде Гарап, латиннәле нитәдер, менә күпмер вакытта күчкә. Ул менә шул нидән килгән, каннан килгән инде безнең. Хәзер тем более вакыт бар, тамам. Хәзер теге аена шул 6-7 спектакль уйныйм. Менә нидән ноябрьдә 9 спектакль булган икән. 9 уйнадым. Biz zakon boyunca elekke halk artistlara 7 spektakl oynarga tiyişik oyuna. Elmin uzdırıcı vergemi toğul oynarga. Hadi yok indan zakonlar yok, bitti. Bitti hazır. Mine şolay. Nurdin abi, büyük rahmat sizge. Жылы iştelikli әңгімәгіз үшін. Mine tiyatrının da, dininin de nurlu bulup yaşargasın sizge. Amin. İşen sabır sağıya.